ничегрәк, шадымы? Ишеткәнем юк. Ишетергә. Кемнәр язган диген син аны, ләкин әйтмим. Юк. Иң атаклы композитор белән иң атаклы шагыйрь. Алар минем офиска йөриләр, саунага. Әйттем үзләренә, әгәр дә дөньяда иң матур җырны язып бирмәсәгез, юлларыгыз аерыла, дидем. Кемгә ди багышлап, диләр. Сөйгән кызыма мәйтәм, ике күземнең карасына мәйтәм. Мәйтәм. Ә син сөяр кәмә диясең калган. Әй, ташла әле. Ташла әле шул сүзне. Яратмыйм мин ул сүзне. Тупас татар уйлап чыгарган ул сүзне. Җырын тыңла син аның, җырын. Килче, саныймчы берәмләп керфегең бөртеген. А, ничегрәк? Кил әле монда, кил, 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 кил. Мин дә синекен саныйм әле. Кил, саныйм. Берәү, икәү, өчәү. Йома күзеңне, саташтырасың. Исәнләшсәгез, кешечә исәнләшегез. Гражданин Макаев! Сезгә бу кеше танышмы? Таныш. Так. Мөхлисә бубый Диния нәзарәттә казый булып эшләде. Так. Гражданка Бабинская, ә сез бу кешене таныйсызмы? Вәлиулла Макаев, Чакмагышның атлы-тунлы игенчесе иде. Так. Инде, гражданин Макаев, үзегез катнашкан контрреволюцион оешма турында сөйләгез. Мөхлисә бабай анда нинди роль уйнады? Уйнады. Уйнады. Берничә ел элек ул мине Диния нәзарәтенә чакыртып алган иде. 1935 нче елның унҗиденче маенда. Ни өчен? Соң, мин восстаниедә катнашыр өчен авылда отряд оештырырга тиеш идем. Восстаниенең максаты? Соң инде, Совет властен бәреп төшерү. Татарстан белән Башкортостан җирендә бөек татар дәүләте төзү. Мөхлисә бабай миңа кат-кат әйтте. Нәрсә диде? Без, бөек Чыңгызхан варислары, бу хурлыклы урыс изүенә түзеп яшәргә тиеш түгелбез, диде. Вәлиулла! Акылыңдамы син, юкмы? Син бит үзеңә үзең үлем җәзасы чыгаргансың. Бу бит мордар китү белән бер, Вәлиулла. Кыямәткәчә тәмугта янасың бит, Вәлиулла. Андагы тәмугтан соң мине тегесе куркытмый, Мөхлисә ханым. Син нишләп йөрисең тагын, ник килдең? Ул үзенә кул салмакчы иде. Кем? Сеңлемнең ире, Мөслим. Онкология Германиядә ярдәм итә алмадылар. Нигә син боларны миңа сөйлисең? Аңа тиз арада операция ясарга кирәк. Безнең больницада бит онкологияне дәваламыйлар. Операцияне үзем ясыйм. Син акылдан шаштыңмы әллә? Син миңа ярдәм итәчәксең. Синең үзеңә ярдәм кирәк, Тамерлан. Бардым бит, Роза. Бардым. Нәрсәдән арыдың? Курку ардым. Һаман курку, һаман икеләнү барды. Барды бүтән бер вакытта да бер нәрсәдән дә курыкмыйм. Роза әйт әле. Син менә бик күпләрнең үлеменә шаһит булган кеше. Дөресен генә әйт. Үлем алдыннан кешеләр нинди үкенеч кичерәләр? Дөрес яшәмәгәннәренә. Аз яратканнарынамы? Бу дөньяда нинди үкенечләре кала? Намуслары кушканча яшәмәгәннәренә шуңамы?